Тормышта дуслар һәм хезмәттәшләр, ә спорт майданчыгында көндәшләр. Волейбол буенча уеннар 3 команда арасында узды. Башкарма комитет, мәдәният бүлеге һәм чыты яшьләре командалары көч сынашты. Мы на эту игру пришли с большим желанием. Быстро, в кратчайшие сроки организовали нашу команду. Команда состоит из художественных руководителей сельских клубов нашего района, из руководителей театральных коллективов. В команде у нас 8 человек было. Именно такие игры нам в будущем нужны, потому что это создает дружескую атмосферу именно в рабочей атмосфере. Biz волейбол белән бүген генә түгел, biz һәр шимбә ял көне яшьләр студентлар кайткач авыл яшьләре 2 сәгать рәхәтләнеп уйныйбыз мәктәп спорт залында атна сайын җылып. Авыл яшьләре командасы гомумән алганда авылдагы яшьләр менә авылда яши, авылда тора торган яшьләр студентларыбыз да кайта. Бүген атнасы булгач алар укыда. Бүгенге уенда чиста менә авылда яшәүче, авылда эшләүче яшьләр. Уен барышында синең нинди вазифа башкаруың яки кайда эшләүең мөһим түгел. Спорт барысын да берләштерә. Уен техникасын белү һәм игътибар булу кирәк. Үз командасына район башлыгы Илһам Кашапов та ярдәмгә килгән. Ул уеннарда актив катнашты. Нәтиҗәдә башкарма комитет командасы 2нче урын яулады. 3нчедә мәдәният бүлеге, ә беренчелекне Чыта авылы яшьләре яуладылар.